Беләсең нәрсәсе белән әйбәт? Беренче плюсы, менә минем өчен. Менә без бит инде бер-беребез турында гел гайбәт сөйлибез, ул җырчы андый, бу җырчы мондый, яшен батырым түгел, төрле хәлләр була. Бу проект бер-беребезне дуслаштыра, бер-беребезне ничектер берләштерә, ничектер менә Халык алдында шушыны күрсәтергә кирәк. И һәм чыннан да менә тамашачы алдында шушы дуслыкны күрсәтеп, дуслыкны берләштерергә кирәк. Берничә шундый көтелмәгән бер өч дуэт булачак. Юк, хәзерсе түгел. Бер өч Аерым аерым җырлау юк. Аерым җырлыйлар. Монда җырчы ничек схемасы дип әйтик, принцибы. Җырчы җырлый бүтән җырчының җырын әмма башкара һәм үзенекен җырлый, үзенең хит җырын. Һәм әле аннан соң әйтәм бит, бөтенесе түгел, ләкин кайберәүләре дуэт җырлаячак. Киттеләр, кереп киттеләр, җырчы чыкты, тагын икенче чыкты. Ниндидер шоу элементлары телибез, димме? Нәрсәдер үзгәртергә, бу сәхнәдә ниндидер шоу элементлары күрәсе килә. Анда, анда шоу, без әлбәттә эшләр идек аны менә бөтенләй теге киендереп, менә анда, анда, анда бик күп миллион акчалар кирәк, дөресен Әйе, менә әйтәм. финанс, Бик күп. финанс, финанс. Финанс мөмкинлекләр булса, шундый әйберләр эшләп була монда, әйеме? Шул ук киендереп, һәрбер, һәрбер җырчыга үзенең укытучысын билгеләп, ул укытучы белән вокал белән шөгыльләнеп, Бию белән шөгыльләнеп, тагын нәрсә, әллә нәрсә. Без Бәшир ападан ландыш эшләп чыгаралар и, һәм эшләр идек аны. Җырчылар чөнки үзләре инициативалар безнең җырчылар. Әйе, әйдәгез диеп торалар, әйме? Ләкин без аның хәтле үк майтара алмыйбыз. Шуңа күрә әзрәк кенә булса да халыкка менә шулай төрлеләндереп кызыклыкны тәкъдим итү, ул безнең иң беренче бурычыбыз, шушы концертлар оештыру өлкәсендә эшләгән кешеләрнең бурычы дип саныйм мин. Бу бит, беләсезме, кеше җырын җырлау дип аталмый бу. Бу концертная программа. Менә шушындый теге сәхнәдә мөгез чыгару дип атала бу. Менә шушы халыкка ниндидер бер интересный проект кына бу. Менә бу очрак. Бу проект кысаларында гына. Әйе, менә бу проект кысаларында гына. Ә инде безнең инде кеше репертуарында чокынган артистлар бик күп. Бу идея миңа шу килде узган ел, өченче ел дисәк тә була, әйеме? Ринат Рәхмәтуллин үзенең концертын куясы иде. Әмма ләкин авырып китү сәбәпле ул килә алмады. Концертны инде берничек тә юк, булмый дип игълан итмәделәр, ә менә иң популяр артистларны бергә җыйдылар да һәм алар үзләренең үзләре шушы Ринатның җырларын башкардылар. Мин тамашачы буларак залда утырдым һәм миңа бик кызык булып тоелды бу, дөресен әйткәндә. Рояль җырлый, Тукта яңгыр диеп. Аннан соң анда Илдар Әхмәтов Чакыр гына мине диеп җырлый. Шуннан соң минем башыма менә бу идея килде. Нишләп әле җырчылар бер-берсенең хитларын башкарып карамасын? Кызык бит. Ландыш һәм мин Ландыш, мәсәлән, Бәширәнең җырын җырласа, һәм менә Тимергали Ләйсән Гимаевныкы җырласа, мәсәлән, дип башыма гына килде дә, һәм мин шушы проектны оештырырга булдым. Һәм монда без җырчыларны бик зур контраст белән сайларга тырыштык. Менә анда Булат Нигъмәтуллин Илдарның җырын җырласа, Илдар Әхмәтов Булатның җырын җырласа, әллә ни контраст булмас иде. Ә монда Дива һәм Алсу Әбелханова, анда Бәширә Насырова һәм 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 Ландыш Нигъмәтҗанова шушы контраст белән кызыклык ясарга тырыштык. Бер картлыкта бер яшьлектә дигән формасы бит инде. Яшь поколение белән очрашу безнең өчен ул безнең халкыбызның җырларын үстерүдә файдасы зур булырга тиеш. Бу халыкта да кызыксыну уята. Аннан соң безнең бит әле профессионал җырчылардан башка безнең үзешчән сәнгать тәге артистларыбыз да бар районнарда, авылларда. Менә алар өчен дә кызык була. Безнең бу әйтер идем, сәнгатебезне үстерүдә, яшьләрне берләштерүдә бик зур роль уйнар дип дигән фикердәмен.